Әмма ләкин Коръәнне Аллаһ Тәгалә безгә бирде шуның белән гамәл кылу өчен. Мал җыю өчен түгел, бәхәсләр шу өчен, менә мин болай укыйм, мин тегелай укыйм дип Коръәнне иңдерде, шуның белән безгә гамәл, гыйбадәт кылу өчен, һәм хидиятле булу өчен. Димәк, без аңладык, Коръәннән һәм исламнан башка кеше мөселман була алмый икән. Мөселман була алмаган күрә Раббыбыз безгә шуны иңдерде. Димәк, безнең өстебездә вазифа, бурыч. Шушы иңдергән Коръән белән Аллаһ Тәгалә разый булган хәлдә, аның илчисенең сахабалары аңлаган рәвештә, мин уйлаганча түгел, мин фикерләгәнчә түгел, ә 4 халиф һәм сахабалар ничек аңлаган, шулай итеп без апарга тиеш. Имам Абу Ханифа рахималлаһ тәгалә нәсәли. Игътибар итегез. Менә без бүген яратабыз Имам Абу Ханифа турында. Без Ханафи мазһабыннан дибез, шулай бит. Дингә яңалыклар кертмәде. Сахабаларның юлына ияр дигән. Карагыз. Сахабалар юлына ияргә кушкан. Дингә яңалыклар кертмә дигән. Шулай ук Малик ибн Анас Насади нинди яхшы сүзләр әйтеп калдырган. Малики мазһабына нигез салучы. Бәдер сугышындагы катнашкан мөселманнар вакытындагы диндә булмаган нәрсә диндә түгел ди. Ягъни Бәдер сугышында катнашкан мөселманнар, беренче мөселманнар вакытында диндә булмаган нәрсә хәзер дә диндә түгел. Ягъни бидагатьләр кабул ителми. Без бүген көндә карасак бит, сахабалар юлынан дәлил китерсәң, сахабалар аңлавынча, сине гаеплиләр. Син какой-то шиктан, адашкан, аңа әйтеп торасың. Аллаһның илчесе юлынан бар. Аны сахабалар юлынан дәлил китерәсең. Юк, белән минем шәйх шулай әйтте ди. Минем белән адаштыручы имам шулай әйтте ди. Малыштыру синең шәйхең, имамың әйткән. Әмма сиңа Аллаһ Тәгаләнең илчесе нәрсә әйткән? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шәкертләре, сахабалар нәрсә әйткән? Табигиннәр сиңа нәрсә әйткән? Табигиннар нәрсә әйткән? 4 имам Абу Ханифа, Малики, Шафиғи, Ханбали нәрсә әйткән? Шулар фикерен тот. Шулар фикеренә ия. Бер үзең калсаң да ди. Бер үзең Аль-Байхақи табигин. Бер үзең тау башында калды. Коръәннән, сүннәттән ди, тайпылмады. Кешеләр бидагатькә, хурафатка ияреп саташып бетсәләр дә, син булырсың җәмәгать ди. Аллаһу акбар. Җәмәгать булу өчен миллиард булуга ярам, миллиард булу, ягъни фарыз түгел. Җәмәгать булу өчен төркемгә түгел. Җәмәгать булу өчен Коръәннән, сүннәттән барырга тиешбез. Мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр бер үзең калсаң да, шул вакытта син җәмәгать булырсың диде. Әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин. Адаштыручылар җитәрлек бүген дин исеменнән. Аллаһ Тәгалә аларны хидияткә күндерсен. Вал гыязы биллаһи, астагфируллаһ, тәүбә ва туба илейһи. Коръәнне Аллаһ Тәгалә безгә иңдерде, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Шуның белән гамәл кылу өчен. Гамәл кылу өчен иңдерде. Гамәл кылсак, бәхеткә ирешәбез. Гамәл кылмасак, хәсрәттә калабыз. Кулыбызда Аллаһ китабы, Коръән була торып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сүннәте була торып, хурлык безгә позор булга тиеш. Бу тормыштан без имансыз, динсез күчә калсак. Димәк, без уңышка ирешү өчен, кемнеңдер адаштыручылар өчен, адаштыручы шәйхлар, адаштырган имамнар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтеп калдырган. Алар артына иярә түгел, Коръән белән барырга тиеш, сүннәт белән. Шул вакытта уңышка ирешәбез. Бүген көндә бер кемдә каршы түгел. Бүген көндә һәрберебез бердән фикердә. Коръән дибез, Аллаһ китабы дибез. Бу Аллаһның сүзләре дибез, каләм. Әмма ләкин без ничек яшибез? Шушы Коръәнгә карата ничек гамәл кылабыз? Сахабалар кебек без барабызмы? Әгәр дә без сахабалар кебек барган булсак, нигә ул вакытта без берләшә алмыйбыз? Нигә арабызда безнең бәхәс күп? Бүген көндә бәхәс күп. Мәчеткә кермә, бәхәс. Минем имам шулай әйтте, минем шәйхем шулай әйтте. Сиңа Аллаһ Тәгалә илчесе нәрсә әйтте? Аны син башта алга алырга тиеш. Нәфсеңә, умыза күрүшеңә түгел, мантыйкка.
Buna bir narsa. Haklılıkni kabul etme ol tekabürlik. Haklılıkni kabul etme. Sana doğru kildi Kur'an'dan, sünnetten. Butlu bizim. Kaldır o adaştırgan senin şeyhini, imamını. O senin şeyhinden, imamından sözü kimden üstün? Allah Teala'nın işçisinin sözü üstün. Allah bilen yaşıp durgan. Откровение algan. Şuna göre muhterem cemaat-i müslimin, kulubuzda Allah kitabı Kur'an bulatırıp amel kılmışa dinsiz yaşar. Cehennemde utka kiremiz iken bu bizim için bir korkunuş. Muhterem cemaat-i müslimin için.